Хәерле көн, Татарстан. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 7 июль иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бөтен Россияны гөрләткән Сабан туйлары азагына якынлаша. Халкыбызның милли бәйрәменнән алган күңелле хис кичерешләр, туганнар белән очрашу мизгелләре әле бик озак безнең белән булыр. Бигрәк тә чит төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребез Сабан туен зарыгып көтеп ала. Танылган нәфис сүз остасы Әлфия Хабибуллина Луганск Республикасында Сабан туйда булды. Хис кичерешләре белән бүлешергә дип ул студиябызга килде. Әлфия ханым, исәнмесез, хәерле көн. Хәерле иртә, хәерле көн. 8 елга беренче тапкыр Луганск Республикасында Сабан туй узды. Ничегрәк булды бу? Шул турыда сөйләп китегезче. Бик дулкынланып бардык бу Сабан туйга. Чыннан да менә шушы 8 ел буе блокадада булган татар моңнарын, татар җырларын, гомумән телебезне ишетергә, үз аралашырга гарык булып килмергән шушы милләттәшләребезне сөендерәсе килеп, бик тә менә ашкынып бардык Азат Тимершаих белән без анда. Сабан туй бик күңелле булды. Мин дә әйтәсем килә, андагы вазгыятьтән чыгып, ул әлбәттә безнең ачык һавада теге без ничек күз алдына китерәбез Сабан туйны, алай булмады, ул булды ябык җирдә. Чөнки үзегез аңлыйсыз, ачык һавага халыкны җыю анда куркынычсызлык кагыйдәләре буенча тыела. Әмма ләкин шуңа карамастан безнең милләттәшләребез бик күп җыелган иде, анда бик күп татарлар яши икән, без тылда дип атала инде ул, куркынычсыз булган Алчевск шәһәрендә булдык. Бергәләшеп җырлаштык, биештек, елаштык. Бик шундый менә хәтергә, гомергә уелып кала торган Сабан туй булды. Сез хәтта күз яшьләрен яшерә алмыйсыз. Чынлап та, әлбәттә бит Сабан туе ул безнең өчен халкыбызның милли, матур, күңелле Сабан туе дип күңелебездә истә кала бит инде. Ләкин анда яшәүчеләр өчен ул әлбәттә инде менә беренче тапкыр шундый бәйрәм төсмерен тою ул әйтеп бетергесез хис кичерешләрдер. Менә аларның әйтүе буенча безнең дә анда килүебез алар өчен ниндидер бер кояш чыккан шикелле булган. Безгә сулавы җиңеләеп китте. Сез дә безнең белән бит дип менә шундый ни. Менә бу чакыруны кайдан кабул иттегез сез? Әллә үзегез үз инициативагыз белән бардыгыз монда? Мин бик тели идем анда барырга, чөнки мин бит инде Ревио әгъзасы буларак икенче бөтен дөнья сугышы тематикасы белән кызыксынам, аны өйрәнәм һәм инде менә шуннан чыгып дип әйтим микән, мин аны белмим. Луганск бит әле ул яшь гвардиячылар иледә. Анда Краснодон шәһәрендә ул ишек белән Рәсәй ишегеннән якын гына урнашкан, Рәсәй ишегеннән автобус белән кергәндә беренче шәһәр. Анда бит инде без беләбез красногвардеецларның да вафат булганнарын. Бәлки шуңадыр. Менә минем үз күзем белән барып күреп кайтасым килде. Мин бөтен дөнья татар конгрессыннан бик озак сорадым, аны җибәрегез инде. Батыр хатын-кыз. Һәм ниһаять мине җибәрделәр. Азат белән икебез, Азатка рәхмәт, тыңлады, шалтыраткачтын теге анда куркыныч түгелме, нәрсәме, бернинди сорауда бирмәде ул миңа. Мен шалтыраттым да, мен әйтәм, Азат, барабызмы? Барабыз. Киттек. Әйе. Аннан соң сез менә үз күзләрем белән күреп кайттым дип әйттегез. Бәлки бу сорауны бирү уңайсыз да дирәйме? Гомумән ничек анда? Менә шулай дип сорыйм әле, сорау бирим әле. Беләсезме, менә бу безнең Рәсәйнең махсус операциясенә алар чын мәгънәсендә шатлана. Анда беренче килеп кергәчтен шәһәргә бераз теге тәннәр шымырдап китә, чөнки бездәге кызыл автобуслар шикелле анда бронетехника йөри, анда Кадыровчылар. Һәм инде менә аларның сөйләве буенча
Аллага шөкер, безнең үзебезнең инде көчебез биткән иде. Диләр алар, әйме? Менә Кадыровчылар кирип, Кадыровчылар алар ишеннән да хәрби эшне белә торган кешеләр, хәрбиләр. Шуңа күрә алар шушы хәрби эшне дөрес оештыра беләләр. Менә шуңа алар бик сөенәләр инде. Аннан соң башта мәйтәм, бу бронетехника ничегрәк соң? Оннан куркырга кирәк түгел. Ул булганда, менә алар безнең урамда тызбыз йөргәндә, без тыныч. Ул безнең куркынычсызлыгыбыз, ул безнең тынычлыгыбыз дип әйттеләр инде. Менә без килгәндә генә, без 18-се килдек анда, 19-ы иртә белән сабан туй булды. 17-се көнне генә анда шундый бер ЧП булып алган. ВСУ гаскәре ракета ташлаган, һәм инде бәхеткә каршы ул ракетаны безнең як Россия гаскәрләре бәреп төшереп, анда хәлакәт булмыйча калган. Без автобуста барабыз, ә монда менә шундый уздырыргамы, юкмы дигән сүз дә булып алган. Безгә аны соңдан гына әйттеләр. Әмма ләкин менә барбер алар шулай кешеләрен җыеп, татарлар җыелышып уздырдылар, һәм инде әйтәсе килә, алар ягыннан бу зур батырлык, зур көч, һәм инде анда чыгыш ясаганда алар әйттеләр, татарлар бер нидән дә курыкмый. Менә күрсеннәр, белсеннәр, без татарлар шушындый вазгыятьтә дә без үзебезнең милли бәйрәмнәребезне онытмыйбыз, без аларны хөрмәт итәбез. Афәрин. Менә киләчәктә инде мондай сабан туйлары ябык урында түгел, әнәк менә ачык һавада үзебезчә итеп, матур иттереп уздырырга ясын. Алла бирсә, шулай булсын, шулай булсын. Һәм инде әйтәсем килә тагын менә үз күзем белән күреп кайтып, әйме? Менә безнең социаль челтәрләрдә бик күп фейклар. Рәсәйне пешираткан фейклар. Менә минем журналистларга, артистларга мөрәҗәгать итәсем килә эфир аша. Менә без шушы фейкларны юкка чыгаруда фидакар эшләргә тиешбез. Чөнки чыннан да, менә мин үз күзем белән күреп кайттым, мин анда бик күп кешеләр белән сөйләштем. Мин анда хәрбиләр белән дә, гади халык белән дә, кадыровчылар белән дә, Украин милләтеннән булган кешеләр белән дә сөйләштем. Чыннан да менә бу Рәсәйне каралта торган язмалар, алар чын мәгънәсендә фейк. Бик зур рәхмәт, Әлфия ханым, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Рәхмәт. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Хөрмәтле телевизор караучылар, без сезне Түбән Кама шәһәренә сәяхәт кылырга чакырабыз. Күптән түгел безнең иҗат төркеме Түбән Кама шәһәре музеенда булып кайтты. Шәһәрнең барлыкка килү тарихы турында алдагы минутларда. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар. Бүген без сезнең белән Түбән Кама шәһәренең комплекслы музеенда урын алган шәһәр тарихына багышланган күргәзмә белән якыннан танышып китәрбез. Түбән Кама шәһәре көннән-көн матурайганнан матурая бара. Һәр кемнең дә үзенә якын туган җире, туган ягы бар. Түбән Кама шәһәре дә безнең өчен якын булып, күңел турында булып тора. Ә бит менә шушындый гүзәл матур шәһәрне төзү өчен күпме көч куелган. Беренче эзләнүчеләр, беренче төзүчеләр килгән. Шәһәребезне төзергә дип, беренче эзләнүчеләр 1958 елда килә, ә инде беренче төзүчеләр 1960 елның 25 декабрендә Түбән Кама төбәгенә юл тоталар. Ни өчен бу булай Түбән Кама төзелә башлый соң? 1956 елда Татарстан безнең нефт табу буенча алдынгы урынга чыга. Каучук төзергә кирәк була, нефтне эшкәртергә, нефт төзү промышленностьны төзергә кирәк була. Һәм инде ул безнең РСФСРның югары пленумында карар кабул ителә. 1958 елда кабул ителгәннән соң инде безнең проектта туа. 1958 елның май
пленумында кабул ителгәннән соң шәһәребезгә беренче эзләнүчеләр юл тоталар. Алар инде безнең 3 урынны сайлана. Ул безнең Сүбәләк, Орловка һәм Биклән урманнары. Сүбәләк районының көньяк-көнчыгыш районы санитар гигиена таләпләренә туры килә дип кабул ителә. Һәм инде менә шушы урында безнең эзләнүчеләр алып барыла. Шәһәребез белән шулай ук инде төзеләчәк шәһәр белән Нефтекин берләшмәсе дә безнең арасы ераграк булырга, шулай ук инде санитар гигиена таләпләренә туры килергә тиеш була. Һәм 1960 елда проект кабул ителгәннән соң сызымнар эшләнелгәннән соң инде безнең Лениногорскидан чаналы трактор поезды Түбән Кама төбәгенә юл тота. Аның җитәкчесе Бәлиуллин Кәрим Хәмидулла улы була. Алар инде моңа килеп төшәләр Актүбә авылы янына, кич кырынгына. Эй тотына этләр өрергә Актүбә авылында яшәүчеләр бу этләр өргәнгә уяналар. Нәрсә булды икән диләр. Һәм алар инде анда торучылар урамга чыгалар, карыйлар. Чынлаптан да беренче төзүчеләр килгән икән. Шатланалар, хәтта мылтыктан да салют аталар. Менә шулай итеп безнең шәһәребез төзелеше башланып китә. Түбән Кама төбәгенә нигез салына. 61 елның январь айында комсомоллар киләләр, безнең инде яшьләр киләләр, төрле төбәкләрдән. Аның җитәкчесе булып инде безнең комсорг Клавдия Ивановна Гончаренко була. Беренче комсомол утырышы уза. Менә нинди истәлекле даталар була. Ә менә бу беренче килгән төзүчеләр безнең үзләре белән күчмә электростанция, вагоннар алып киләләр. Алар инде безнең менә күргәзмәдә урын алды. Беренче безнең төзүчеләр ясаган вагонның ичке күренеше. Анда күрәсез инде кулдан ясалган мишләр, сәкеләр, агачтан ясалган урындыклар. Нинди юлсызлык, авырсызлык булса да алар беләләр, монда читен буласын. Нинди авырлыклар булуына карамастан, алар җиңеп шушы гүзәл матур шәһәр төзеләчәгенә ышаналар. 1962 елда безнең Бөтен Союз удар комсомол төзелеше дип игълан ителә. Шәһәребез көннән-көн үсеп матурая. Бүгенге көндә безнең шәһәребез Рәсәйнең иң төзек шәһәре дигән исемгә лаек булды. Ул безнең шулай ук Татарстанның иң төзек шәһәре дигән исемгә лаек булды. Шулай ук Рәсәйдә безнең шушы сәнәгатебез белән, шәһәребез белән дә дан тота, көннән-көн матурая бара, көннән-көн үсә бара. Ә инде бүгенге көндә чаналы трактор поезды белән килгән 25 шәхестән безнең бер генә шәхесебез Түбән Камада бүгенге көндә яши. Ул безнең Коршин Иван Васильевич. Калганнары инде безнең арабыздан киттеләр, әмма алар турында безнең истәлекләр, хатирәләр безнең йөрәкләребездә саклана. Без аларга бик рәхмәтлебез. Ә менә шушы төзелеш вакытында безнең үзләреннән зур өлеш көткән олуг шәхесләребезне дә әйтеп китәсем килә. Ул безнең Королёв Евгений Никифорович күп еллар буе Татинургострой төзелеш идарәсен җитәкләй. Шулай ук Түбән Кама Нефтекин берләшмәсен күп еллар буе 1963 елдан 1985 елларга хәтле җитәкләгән безнең Түбән Кама Нефтекин берләшмәсенең генераль директоры Лимаев Николай Васильевич. Шулай ук Түбән Кама Шин берләшмәсен җитәкләгән һәм инде безнең алдынгы сафларга бастырган беренче җитәкчесе Зеленов Николай Александрович. Әйе, аларның исемнәре бик күп улуг шәхесләр. Һәрберсендә әйтеп китсәң, аларга инде без рәхмәтле, һәрберсенә дә хәтта һәйкәлләр куярга булыр иде. Аларның тырышлыгы белән менә шундый киң урамлы, матур яшеллеккә күрелгән, күмелгән шәһәребез безнең горурлыгыбыз булып тора. Бүгенге көндә Түбән Кама шәһәре ул безнең инде икътисади яктан да, сәяси яктан да һәм инде сәнәгать ягыннан да зур үсеш алган шәһәрләрнең берсе булып тора. Татарстанда ул безнең халык саны буенча 3нче урынны алып тора. Бүгенге көндә шәһәребездә безнең 240 меңнән артык халык яши. Ә инде районыбыз белән бергә 276 мең кеше яши. Шулай ук инде бездә 50дән артык милләт
вәкиле яшәп килә, 15 милли мәдәни оешма эшләп килә. Алар барсы да дус булып, үзләренең бәйрәмнәрен, үзләренең менә нинди генә чаралары үтә икән, халыклар дуслыгы йортында хәтта музейда эшләп килә. Һәрберсенең милли мәдәни оешманың безнең аларда горурлык булып тора. Түбән Кама шәһәрендә халык ул безнең дус та, тату да, бердәм дә һәм шулай ук тырыш та булып тора. Бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Dünyaya kışlar gök jırlarga geldim men. Afaklar ardına şillerge iyerip jır bulan ışarga dilim men. Dertlenen yüreğim aşkına көңелем yaraqqa мәңгілік мұңаға. Айғырам шатланам ең ұлы бәқітім келуім бұл жырлы дүнияға. Жырларым бабатланыр менің өтсінлер yıllarım. Жырларым қанатларым менің жырларым хиялlarım. Şişmeler, yılgalar, jırıma uşalıp jırlılar. Tınbalak kalemler, sihirli tünlerde yıldızlar yutluğup tınlılar. Jırlarım babatlanır benim, ötsinler yıllarım. Jırlarım kanatlarım benim, jırlarım, hiyallarım. Jırlarım babatlanır benim,